Кайбыш авылының 30 ел гомерендә шушы авылның балаларына икенче әни булып торган Гөлсем Рәшитовна. Менә син балаларга действительно икенче әни булып торгансың. Менә шуның эчендә, шушы уңайдан безнең Кайбыш шифаханәсе сине 55 яшьлек юбилеең белән тәбрик итә. Син хәзерге көнгә бик бәхетле әни, хатын, дәвәни син. Гөлсем, Таһир белән тигезлектә шушы тапкан мәмләкәтләрегезне рәхәттән күреп, аныкларыгызның, балаларыгызның, киявләрегезнең, киленнәрегезнең кадер-хөрмәтендә, һәр вакытта кадер-хөрмәтендә яшәсәгез иде. Аннан соң мин сиңа ике куплет шигырь чыгардым. 55 яшь, ул картлыкның, яшьлекнең уртасы. Гомер үтте диеп уйлама. Таһирың исән, балаларың янда, бәхетле син Гөлсем дөньяда. Синең кебек беркем ярата алмый. Аныкларны, Илназ, Зилә, Разилне синең кебек беркем бирә алмый. Иркәләүне, сөю һәм назны. Гөлсем Рәшитовна, чын күңелебездән телибез сиңа сөеп яшәргә. Һәр бер кешегә син үзеңнең кирәклегеңне, терәклегеңне тоеп яшә. Бәхетле булыгыз.